Kitapxanada өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә чаралар оештырылып кына тора. Эстрада йолдызлар, язучылар да биредә еш кунак. Китап сөючеләр белән дә чаралар еш уза. Китапханәчеләр үзләре дә төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Менә быел гына без шикран тоттык, берсе Зөлфәт клубы. Безнең китапханәбездә эшләп килә, анда Сәләтле районыбызда сәләтле шигырь язучы балалар тупланды. Менә аңа 200 мең грант тоттык. Берсе менә балалар зонасы булдырылды китапханәдә, Ростис книга малыш дип атала. Бу безнең Россия Федерациясе гранты. Һәм менә берсе литературный кафе в библиотеке. Мөслим китапханәсе Ростис книга малыш һәм кафе в библиотеке грантларын откан. Балалар зонасы начар күрүчеләр өчен алма киштәсе грант акчалары хисабына ясалган. Җиһазларны да яңартканнар. Балалар биредә еш кунак. Китапханәдә оештырылган чара да алар өчен бәйрәмгә әйләнде. Библиотекада безгә анда бәйрәм ясадылар. Ошадымы бәйрәм? Әйе. Мин Тукайда укыйм 3нче сыйныфта. Мин библиотекада, монда бик күңелле. Без монда биебез, җырлыйбыз, уйныйбыз. Мин библиотека һәрвакыт йөрим, укырга бик яратам. Мин библиотекага Әмирҗан абыем белән, Имәрям апаем белән килдем. Без монда рәхәтләнеп уйныйбыз, бәйрәм яна бик яраша. Всех тех, кто любит шутку, веселье и смех. Нәниләр мультфильм геройлары Нолик һәм Симка белән бергәләп җырлады, күмәк уеннарда катнашты, спорт ярышларында көч сынашты. Соңыннан тәм-том белән сыйландылар. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе.